Эфирде хабарлар программасы исәнмесез, студияда мин Адилә Бирханова. Махсус хәрби операция безне берләштерде дип зәйлеләр гуманитар ярдәм әзерләүләрен дәвам итәләр. Авыл җирлекләре, мәктәп укучылары да бу эштән читтә калмый. Зәйнең физик мөмкинлекләре чикле балалар белем алучы 9-нчы мәктәбендә әзерләнүче гуманитар ярдәм чаралары турында алдагы чыгышларда сөйләгән идек. Хәзер укучылар госпитальдә ятучы хәрбиләр өчен кечкенә өстәлләр ясый башлаганнар. Зәйнең 9-нчы мәктәп укучылары күмәк тырышлык белән СВО зонасы өчен гуманитар ярдәм әзерли. Өлкән класс егетләре госпитальдә ятучы хәрбиләр караватына куела торган өстәлләр ясыйлар. Проектында үзләре уйлап сызганнар. Он у нас на ножках. Ножки раскладываются. И, значит, человек, у которого постельный режим, не может ходить, значит, он для удобства, для приема пищи. Мәктәп остаханасы елдан артык станоклар тавышыннан тынмый, моңа кадәр укытучылары белән яралы егетләргә култык таяклары әзерләделәр. Принимают участие старшие классы. Это 7, 8, 9 класс. Очень активно, значит, они приходят и на кружке занимаются, и во время уроков мы делаем, потому что темы совпадают у нас с этим столярным делом. 8-нчы сыйныф укучысы Стас Куликов бу эшне ихластан башкара. Дәваланучы егетләрнең тизрәк савыгуларын тели. Мы помогаем нашим бойцам СВО, делаем вот эти столики, чтобы для их удобства в госпиталях. 9-нчы мәктәптә волонтерлык эше моның белән генә тәмамланмый. Физик мөмкинлеге чикле укучылар, укытучылары җитәкчелегендә хәрбиләргә пижамалар тегәләр, маскировка челтәрләре дә үрә башладылар. Мы теперь ведем по 4 направлениям эту деятельность. То есть раньше, если мы шили пижамы, изготавливали костыли, то теперь плетем сети, изготавливаем столики для раненых бойцов на СВО. И учителя, и дети активно принимают участие в этом направлении. Есть ребята, которые остаются после уроков, чтобы плести сети, в перемены выходят. Мәктәпләрдә балалар да патриотик рухта тәрбияләнеп, илдәге вазгыятны аңлап үсәләр. Һәр кайсы эшне чын күңелдән башкара. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Илебездә билгеләп үтелә торган күп санлы бәйрәмнәр арасында әниләр көне аерым урын алып тора. Бу көнне балаларга мәхәббәт, яхшылык, наз бүләк итүче барлык әниләргә дә рәхмәт сүзләре җиткерәсе килә. 22 ноябрь көнне әниләр көненә багышланган тантаналы чара үтте. Энергетик мәдәният сарай залына күп бала үстерүче әниләр, озак еллар бергә гомер кичерүче үрнәк парлар чакырылган. Әниләрнең кайсына гына карасаң да барысы да тирә-юньгә нур сибеп утыралар. Олы йөрәкле балалары өчен җаннарын ярып бирергә дә әзер бәйрәм кунакларына бүген иң җылы матур теләкләр яңгырады. Мама – это действительно главное слово в жизни и первое слово. Вам счастья, здоровья, здоровья всем вашим близким. И, конечно же, мирного неба над головой. Тамашачыларның төп өлешен әни исемен лаеклы йөртүче мөхтәрәм затлар алып тора. Бәйрәм чарасы энергетик мәдәният сарае иҗат төркемнәре, район үзешчән сәнгать осталары, балалар чыгышлары белән үрелеп барды. Бу алар өчен зур бүләк булды. Һәр концерт номерында әниләргә мәдхия укылды. Я к сердцу прижимаю, мама моя, я руки нежные сжимаю, мама моя. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Зәйдә Үзәк Татарстан буенча Россия социаль фонды клиент хезмәте бүлегендә өлкән буын белән аралашу үзәге ачылды. Бу Татарстанда ачылган үзәкләрнең 10-нчысы булды. Зәй пенсионерлары хәзер вакытларын тагын да файдалырак итеп уздырачак. Россия социаль фондының клиентлар белән эшләү хезмәте бүлегендә өлкән буын белән аралашу үзәге ачылды. Это дает нам дополнительные возможности общения с интересными людьми, организовать различные мероприятия, проводить мастер-классы, выставки, обучаться финансовой и компьютерной грамотности. Үзәкне тантаналы ачылыш чарасында район җитәкчелеге дә катнашты. Кайчандыр Зәй үсеше өчен күп көч куйган өлкәннәребез бүген дә тик торуны белми. Җәмәгать эшләрендә актив катнашалар дип башкарма комиссия җитәкчесе урынбасары Светлана Ревина. Зәйнең физик мөмкинлекләре чикләнгәннәр һәм начар күрүчеләр оешмалары рәисләре, Пульс, Өмет клубларына йөрүчеләр дә килгән. Өлкән буын белән аралашу үзәге җитәкчесе итеп Ирина Куликова билгеләнде. Ул актив өлкәннәрне төрле идеяләре белән көтүләрен әйтте. План мероприятий на ноябрь-декабрь этого года уже разработан. Прошу всех вас принимать
принимать участие, подавать свои идеи, чтобы наша жизнь людей, нашего поколения стала еще насыщеннее и разнообразнее. Үзәк ачылу чарасын энергетик мәдәният сарайы сәнгать осталары чыгышлары бизәде. Адилә Бөрханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейнең дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучы машина йөртүчеләрне ачыклау максатыннан юлда баручы транспорт чарасын туктатып тикшерде. Тикшерү нәтиҗәсендә 10 кагыйдә бозуга чик куелды. Зей юлында чираттагы тоннель операциясы бара. Юл инспекторлары узып баручы һәр машинаны туктатып тикшерә. Автомобиль йөртү таныклыклары, иминиятләштерү полислары ни хәлдә? Иминлек кайышлары электрелгәнме? Балалар махсус креслодамы? Барысы да хукук сакчылары тарафыннан әнә күзеннән үткәрелде. Бу тикшерүләр юкка гына түгел. 2 машина йөртүче җәяүлегә юл бирмәгәннәр өчен җаваплылыкка тартылды. 7 очракта куркынычсызлык кайышын эләктермәгән булалар. Берсенең автомобильгә теркәү документлары булмавы ачыклана. Юл кагыйдасын бозучылар барысы да административ җаваплылыкка тартылдылар. Тырыш бакчачының эше соң көздә дә җитәрлек. Хәвәскәр бакчачы Мария Гарәпшина территориясендә җиләк-җимеш агачының нинди генә түре юк. Мул уңышы белән һәр вакыт сөендереп торсыннар өчен ул агач куакларны тәрбияләп карап торырга тырыша. Обрезаем в ноябре плодовые деревья. Плодовые деревья обрезаются с помощью 2 способов. Это частичная обрезка и санитарная обрезка. Санитарную обрезку лучше делать осенью, а такую омолаживающую обрезку лучше делать в весенний период. Агач кәүсәләрен гөмбәчекләрдән, мүк һәм корыган кайрылардан чистартырга киңәш ителә. Ә корыган һәм авыру бутакларны кисеп алырга кирәк. Аларны кисүнең дә үз тәртибе бар. Лучше убрать эту ветку 2 способами. Либо полностью на кольцо мы убираем, либо убираем половину. Потому что вот эта ветка, в принципе, может быть еще плодоносящей. Я решила убрать все-таки так. Убираем на кольцо. Әмнә виноградны тотрыклы түбән температура башлангач кына капларга киңәш итә бакчачы. Көннәр җылы тору сәбәпле капланган сабакларда төрле авырулар барлыкка килергә мөмкин. Все укрывают по-разному, но самые основные способы для укрытия винограда, это, конечно же, лучше всего подойдет для укрытия винограда лапник. Лапник – это любое хвойное растение, которое, во-первых, защищает растение от воздействия окружающей среды, то есть низких температур. Во-вторых, помогает в защите от грызунов. Оставляем только те ветки, которые растут наверх. Также нужно укорачивать скелетную ветку на где-то треть. То есть оставлять 3-4 почки наверх. Эфир майлары булмаган кипкән каен яфраклары виноградны кышка каплау өчен бер дигән материал. Мария Гарәпшина аларны алдан хәстәрләп куя. Агач куаклар белән бер рәттән октябрь-ноябрь айларында күп еллык чәчәкләрне дә кышка әзерли башлыйлар. Делаю примерно все на одном расстоянии, сильно коротко я не режу. Также убираем все ветки, которые тоньше где-то 7 мм. Розаларның кайбер төрләрен сабаган җирдән 50 см калдырып кисәләр. Өлгереп җитешмәгән яшь ботакларны да кисеп ташларга кирәк. Һәм өстенә туфрак өяргә киңәш ителә. Адилә Бөрханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. 2025 елның 1-нче ярты еллыгы өчен Зей факлары һәм Новый Зай район газеталарына язылу әле дә дәвам итә. Зей яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, басмаларга язылырга ашыгыгыз. Шуның белән бүгенге әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам. Сау сәламәт булыгыз.